Метре юлында гомер итүче Әзилә Фәрхетдинованың ишек алды матур гөл бакча. Медицина белгечләренә хас чисталык, пөхтәлек белән ясалган бакча зонасында нинди генә композициялар юк. Тырыш кырмыскалар да, аккошлы күлләр дә, агач бурадан оста итеп ясалган коеда. Һәр нәрсәнең үз урыны бар. 2010 елдан берле шулай итеп бакча ясыйм. Монда 25 төр чәчәк утыртам. Әмма идеяларын кайналасыз. Идеяларны үзем уйлап чыгарам. Алай үземнең башка килгән бөтенесе карап ясаганым юк. Әзилә апаның бакчасында 300-гә якын төрдәге чәчәк үсә. Орлыкларын да уңган райондашыбыз үзе әзерли. Әзилә апа күңелендә һаман да кечкенә кыз бала әле. Көз җитә башлагач, ул бакчадагы фигураларны өйгә кертәм, вакыт-вакыт уйнап та утырам дип елмая Әзилә апа. Мондагы идеяларны кыш көне тәрҗә каршысына басып, план корам, интернет магазиннардан төрле фигуралар кайтартам. Шуларны инде урнаштырам яз җиткәч. Аннан чәчәкләр утыртам шулар кырына. Күлләрен үзем ясыйм. Ташларны үзем симентлап тезеп менәм. Әзилә Фәрхетдинованың кулларыннан гөлләр тама дисәк тә ялгыш булмас. Һәр чәчәкне кадерләп, иркәләп, алар белән сөйләшеп үстерә, суларын сибә. Кыш көне дә корны җыеп алып, үссә әгәр чәчәкләр утыртыр идем ди. Ишек алдындагы бу матурлык елдан-ел үзгәреп тора. Кабатланмас идеяларын кышкы озын кичләрдә тәрәзә алдына басып күз алдына китерә. Тормыш иптәше Азат балалары гына түгел, авылдашлары да Әзилә апа тудырган матурлык дөньясына гашыйк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.